О, бу бик оста җитәкче, гаделлекне бик тирән аңлый торган кеше. Белеме бик әйбәт, кешеләр белән мөнәсәбәте яхшы аның. Шулай булган соң, гомумән әйткән вакытта кешелекле кеше инде ул. Һәрбер кеше белән очрашкасының иң хәлен белешә ул. Нәрсә кирәген, нәрсә нинди нәрсә җитешми, аның нәрсә белән кызыксына, барысын да белешеп, шуннан соң гына нәрсә үзе җөмләләрен, үз предложениесен әйтә торган җитәкче ул. Аны Мәскәү халкы бик ярата. Менә 16 февральдә мин аларның җыелышында, аларны чакыру белән барган идем. Анда бик зур залда бик күп кеше җыйналалар, йөздән артык кеше җыйналган иде. Анда Мәскәүнең бит тамырдан анда туып үскән кешеләр генә түгел, төрле өлкәләрдән, шул ук Пенза өлкәсеннән, Самара өлкәсеннән, шул ук Астрахан, шул ук Карелдән, шул ук Татарстаннан җыелган татарлар җыелганнар иде. Кайберләре аның даже татарча да белмиләр. Но шулай булса да татарның хәле белән, татарның киләчәге белән бик кызыксыналар. Шунда ул бик зур эш алып бара, татарны бердәм итеп, аның знаете, мәдәниятен саклап калып, аның знаете, как милләт иттереп, татарны алып, саклап калу турында бик зур эш алып бара. Ул Мәскәү халкы аны бик ярата. Мин очрашуда, конечно, менә шушы мине бик аңладым. Анда менә шушы Нижегородск, Рязань өлкәсеннән килгән кешеләр аны кочаклап-кочаклап, Рөстәм, Рөстәм дип күлмәгенә күтәреп йөриләр. Молодец, булдыра, так что аңарга ул дөрес анда эшне алып бара, халык белән эшли белә, аңа нык сәламәтлек, уңышлар гына телибез.